Саклау деген сүз. Бу атнада Россия хөкүмәтендә ил базарында хасил булган ашлык кризисы буенча яңалык җиткерделәр. Хөкүмәт дәүләтнең интервенция фондына өстәмә рәвештә миллионлаган тонна бөртекләр сатып алу мөмкинлеген өйрәнә. Хәзер амбарларда зур күләмдә узган елның мул уңышы ята һәм ул базарга йогынты ясый. Күп булгач бәясе юк, шуңа сатылмый да. Димәк, базарда торгынлык. Әгәр дә бу ашлык экспортка китми икән, фонд сатып алса, җитештерүчеләргә беркадәр ярдәм булачак. Коммерсант газетасы язуынча, әлеге мәсьәләне пәнҗешәмбе көнне дәүләт дәрәҗәсендәге проблема буларак таныдылар һәм хәлне җайга салу өчен чара күреләчәген игълан иттеләр. Бүген Татарстанда да тонна ашлык сатылмаган, узган ел җыеп алынган икмәгенең яртысы сатылмаган фермерлар, хуҗалыклар, хәтта агрохолдинглар бар. Хәзер язгы кырышларына әзерлек бара. Зур оешмалар алдан алып куелган ашлама, ягулык хисабына әлегә тотрыклылыкны саклыйбыз диләр. Ә менә кече хуҗалыкларда хәл катлаулырак, алар игенен барыбер сатачак, әмма узган елгы кебек файда булмаячак. Бүген моны үзләре дә аңлый кебек. Гөлназ Сайфетдинова әлеге мәсьәләне җентекләбрәк өйрәнде һәм быел ашлыкның кадере булырмы икәнен аңларга тырышып карады. Менә бу складта бүген ташый башладык. Монда 1400 тонна будай. Без моны элеваторга ташыйбыз хәзер. Бүген төялгән ашлык сату өчен түгел, кабат саклау өчен җибәрелә. Җитештерүчеләр инде ярты ел буе бәя артуын көтеп яши. Август Камытамагы агрофирмасында узган ел җыеп алган уңышның яртысы да сатылмаган. 40 000 тонна ашлык элеваторда, складларда ята, күп өлеше кырда саклана. Башка элеваторларга җибәргән вакытта безнең чыгу ягы бик күп. Шуңа күрә без аны үзебездә сакларга тырышабыз һәм үзебезнең сушилкаларда, ЗСКларда үзебез чистартып, перерабатывать итеп, сатуга җибәрәбез. Былтыргы погодный условиялары безнең икмәк әзрәк может икеләтә әзрәк, шуңа күрә бу вакытта уже безнең кырда бернинди капчыкта икмәк калмаган, бөтенсе сатылып беткән. Яхшы әйбер түгел инде, без просто күп кертәбез, удобрениялар, химиялар, җирнаның бәясе төшә, без кыйммәте аңлапланмаячак. Узган ел ил буенча уңыш рекордлы булды. Августтан сатып алу бәяләре астка тәгәри башлады. Урак вакытында елдагыча хак түбән булса да, көз ахыры кышка таба артыр дип көтте игенче. Январь айларына һәм язга таба икмәк бәясе бик хайран гына, әйбәт кенә күтәрелә иде. Бу ел андый тенденция пока күренми, пока икмәк бәясе шул 11 сумнардан артканы юк. Узган ел 16 000 сум торса, хәзер 8 000, 11 000 сум тирәсе. Но пока цены нету, смысл не вижу продавать. Бәя күтәрелмичә сатуның мәгънәсен күрмим. Уңыш әйбәт булуына сөенгән идек, бүген ангарлар тулы тора. Бу безне сөендерми. Навигация ачылгач бәлки артыр. Эчке базарда гына кулланып бетереп булмый бит. Ашлык күп. Ашламалар, симәнәләр алу буенча безнең запас бар иде. Әллә ни кыенлык күрмәдек, ләкин барыбер йогынтысы бар. Әйләнештә акча гел булырга тиеш. На сегодняшний день на складах, на элеваторах и на складах общий объем где-то 2,3 миллиона тонн лежит. Бүгенге элеваторларда, складларда 2 миллион тоннадан артык ашлык саклана. Яңа уңышны алганчы яртысы терлек азыгына китәчәк. Тагын 800 000 тоннасы складларда, элеваторларда калырга мөмкин. Узак вакыт ашлыкны чикләүләр сәбәпле җибәр алмадык. Бәя артканында көттек. Аңа степ логистик кыенлыклар да бар. Көтәбез. Эшне дәвам итәбез. Яңа хезмәттәшләр эзлибез. Узак вакытка исәпләнгән яңа килешүләр төзергә тырышабыз. Җитештерүчеләр түгелгән тир, киткән чыгым, куелган хезмәт гадел бәяләнергә тиеш ди. Узган елгыдан кимрәккә кемнең сатасы килсен. Дөрестән дә күп фермерларның ипәкләре абзарда ята инде. Берсе сата алмый, но хикмәте анда гына тулы бит әле. Аны сата алмагач шул удобрение ала алмый, орлык ала алмый, без әйтәбез, дизельне топливо ала алмый. Хикмәт бит әле шунда. Әсәрләр кирәк бит инде. Әгәр дә дәүләттә үлдәге кешеләр моның турында уйламасалар, без үзебезнең кеше белән генә анда безнең фермерларның 30% инде дип әйтәләр инде. Бу бит инде погоданы әллә кап китми. Бәя түбән, табыш югала, ә җитештерү чыгымнары артагына. Кайберәүләр ашлыгының үз кыйммәтен киметергә тырышып карый. Безнең үзебезнең технология былтыргы зернаның инде үз кыйммәтен 4500-дән күтәрмәде. Ул ашламасы арта, соляркасы арта, ул әкренләп арта инде, но кратно артмый. Әле сатасы күп, где-то бер
15-18 мың тонна ипи сатасы бар әлі. Шоңа ипиң болмаса, сатасы да болмай, ақша да болмай, жылап отырып бір да болмай. Бұлай да ауылдан кіші қоша. Қазір ипиді шешмесек, зарплаты да төлемесек, ол ауылда кім қаласың енді қазір. Узган ел ауыл хожалығы жетіштірушілеріне ярдәм yüzünden сотылған 990 мың тонна ашлық үшін субсидия берілі. Бұл 2022 елда жиылған оңышының 5-тен бірі деген сөз. Федераль бюджет хисабына тоған 1 миллиард 300 миллион сум. Апрельда хожалықларға тоған 358 миллион сум көшірешек бізді білдірген еді министр. Бұл ғинвар-февраль айында сатылған ашлық үшін болашақ. Игеннің бір үліші дәулет интервенция фондына жіберілді. Онда 226 мың тонна сатып алына, базар бәйесінен юғарырақ қаққа. Шулық уақытта Татарстанның деңгіз портларынан ирақ тұруы, элеваторларының искі болуы, темір yol вагоннары жетмеу, ашлықны зур көлемде жіберу мүмкінлігі бермеді білгішлер. Экспортқа поштиналар юғары болу, әлбәттә ул безнең авыл хуҗалыгы кешеләренә авыр. Бүгенге көнне сатырга кирәк. Чөнки бит 1 ел үстергән икмәк 10 елга җитми. Ипине ел сайын үстергә кирәк. Ан үстерү өчен синең әйләнештә акчаң булырга тиеш. Әйләнештә авыл хуҗалыгында күп товар юк бит. Икмәк, сөт, ит. Шуның өчен безгә ул бер Татарстанга гына түгел проблема. Күп җирләрдә кызганычка каршы аның биясе кымбагышка да төшеп бара, арпага да. Себестоимость карап, ул таможенный пошлин түләп, фермер икенче сельхозтоваропроизводитель бүгенге үзенең доходын гына югата. Себестоимость игеннеке 8-9 мең сум. Ул игенне өтәлдә итәргә кирәк портка кадәр. Ул 2-3 меңне ала. 5 мең таможенный пошлина, 7 мең. Себестоимостьтан да кимрәк хак чыга. Бір уйласаң, иген артық була алмай, уңмасан ишләр идек. Әмма бүгенге кыйынлыклар бу атнада дәүләт дәрәҗәсендәге проблема дип танылды. Интервенция фондына сатып алуларны арттыру мәсьәләсе карала. Гөлла Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Роман Фенин, Адымнар.